Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Мобиль интернеты юк, демәк, җәмәгать транспортында йөрү өчен түләү мөмкинлеге дә юк дигән сүз яңа чын барлыкка пассажирлар ничек карый? Ярчылы яшьләр көнен бәйрәм итәргә әзерләнә, Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын нәрсәләр көтә? Мобиль интернеты юк, демәк, җәмәгать транспортында йөрү өчен түләү мөмкинлеге дә юк дигән сүз. Мондый проблема белән трамвай һәм зур сыйдырышлы автобус пассажирлары кәрәзле элемтә өзекләре вакытында очраша. Горкоммунхоз хезмәткәрләре Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын килеп туган хәлгә аңлап карауларын сорыйлар. Чөнки акчасыз түләү системасы шулай ук операторлар аша башкарыла. Яңа чын барлыкка пассажирлар ничек карый? Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Горкоммунхоз хезмәткәрләре сүзләренчә, җәмәгать транспортында йөрү өчен карта яки QR-код буенча аерым очракларда түләү мөмкинлеге булмаска мөмкин. Мәсәлән, вакытлыча мобиль интернет булмаганда кондукторсыз түләү турыдан-туры мобиль элемтә операторлары аша башкарыла. Работа телематических систем в общественном транспорте города нарушается. В том числе это касается и работы бескондукторной системы оплаты проезда. На период введения данных ограничений просим по возможности оплачивать проезд в общественном транспорте наличными средствами. Чаллыларның һәм шәһәр кунакларының акча буенча фикерләре төрле. Никогда не ношу наличку. У меня нету сейчас ни копейки. 2 случая было, я не думаю, что это на постоянной основе. Если, допустим, у меня залагают, мне кажется, меня шофер выпустит, да, доверит водителя, я в следующий раз оплачу 2 раза. Я честный человек. У меня наличка есть всегда, потому что в последнее время из-за хакерских атак часто не работает интернет. Даже в магазинах кассы не работают, и здесь терминалы не работают. Но расплачиваюсь я картой, когда ее принимают. Наличка всегда есть. Как уж нет. Без нее никуда. Тем более в наше время сейчас. Перебой бывает с интернетом. Наличка у меня есть, но я и не расплачиваюсь, крайне редко, когда уж совсем нет интернета. Но так, чтобы прям специально ее носить, то нет. Если уж интернет не появился 2, 3, 4, 5 дней, то я иду снимать. Сейчас стали больше пользоваться наличкой из-за перебоев, а раньше картой и переводом, QR-кодами. Республиканың цифрлаштыру министрлыгы мобиль интернетны чикләү пилотсыз очкычлар һөҗүме аркасында мәҗбүри чара дип аңлата. Министрлык элемтә операторлары һәм Роскомнадзор белән берлектә онлайн түләүләр һәм такси хезмәткәрләре өчен интернет тизлеген минималь ихтыяҗ белән тәэмин итү мәсьәләсен тикшерә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Фикрәт Табиев исемендәге яр буен реконструкцияләүнең 3нче чираты кысаларында автомат су сиптергеч системасын урнаштырырга планлаштыралар. Бу хакта бүген аппарат киңәшмәсендә шәһәрнең торак коммуналь хезмәт идарәсе башлыгы Руслан Вилданов хәбәр итте. Моннан тыш шундый ук эшләр Тукай яр буенда да башкарылачак. Тагын нинди яңартулар планлаштырылганын киләсе минутларда сөйләрбез. Уңайлы шәһәр мөхитен булдыру федераль программасын гамәлгә ашыру кысаларында Чаллыда 15 җәмәгать урыны реконструкцияләнде. 2025 елда яр буе паркын 18 миллион сумлык масштаблы яңарту тәмамланачак. Бирдә күлгә караган яңа таган, заманча навигация стендлары һәм өстәмә яшеллекләр барлыкка киләчәк. Исегезгә төшерәбез, паркны реконструкцияләү 2022 елдан башлап этаплап алып барыла. Основные планы у нас по благоустройству набережной имени Фикрата Табиева сосредоточены на 3 ключевых направлениях: строительство пешеходных дорожек, устройство современной системы автоматического полива для эффективного ухода за зелеными зонами и масштабное озеленение территории, включающим высадку разнообразных деревьев, кустарников и цветов, что в совокупности призвано сделать набережную значительно комфортной, ухоженной и привлекательной для горожан. Парклар, скверлар, бульварлар һәм яр буйлары җәмәгать урыннарын карап тотуның сыйфатын тикшерү бүлеге белгечләре күзәтү астында тора. Для оперативного устранения замечаний на сайте ДСГ-НЧ разработана и создана вкладка «Система контроля качества благоустройства города». В данную систему вносятся зафиксированные замечания по зеленым территориям и контролируется их выполнение. Шулай ук шәһәр мэры Наил Мәгъдиев республика программасы буенча эшләрне контрольдә тотуны сорады. Исегезгә төшерәбез, быел шәһәрдә 79 ишек алды территориясе яңартылачак. Фантазии некоторых наших выдающихся в кавычках архитекторов безграничные. Но тем не менее, еще раз хочу сказать,
Значит, любые фантазии и пожелания, они должны осуществляться разумно и в рамках всех тех финансовых ресурсов, которые выделяются на тот или иной объект. Есть определенная смета, есть определенные финансовые ресурсы. Біздің ешіғалды программасы бойынша шолда соңғы 5 жылда ғымми суммасы 7 миллиард 900 миллион сумлық 500-ге яқын ешіғалды түзіклендірілген. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалықлар. Калининград өлкәсе махсус урта уку йортлары директорлары ассоциациясы Кама дәүләт автомеханика техникумына жауап визиты белән килде. Очрашуның максаты регионара хезмәттәшлек урнаштыру. Калининград өлкәсе һәм Татарстан Республикасы урта һөнәри белем бирү системасында иң яхшы тәҗрибәләр белән уртаклашу. Калининград махсус урта уку йортларының 11 вакиленнән торган делегация Кама дәүләт автомеханика техникумының капиталь ремонт һәм федераль программа кысаларында булдырылган һәм җиһазландырылган остаханәләре һәм интерактив уку кабинетлары буйлап узды. Посещение колледжей в другом регионе – это обогащение опытом. Это мы видим иные традиции, мы видим новые какие-то инновации, находки. И мы стараемся обмениваться этими находками и в рамках профессионалитета видим, какое становление проходят эти колледжи. Каждый колледж по-своему уникален, у него есть свои интересные находки, наработки, идеи. И не надо придумывать новое, надо друг у друга учиться. Көллият һәм техникум хезмәткәрләре әңгәмәләр һәм киңәшмәләр үткәрделәр. Шулай ук студентлар укый торган җиһазларны карадылар, үз эшләнмәләре турында сөйләделәр, тәҗрибә уртаклаштылар. За счет вот таких взаимных посещений друг друга мы передаем друг другу опыт, делимся своими наработками, учимся у коллег, как они работают. Я считаю, и мы все считаем, что все-таки это очень полезно для обеих сторон. Очрашуның төп максаты профессионалитет федераль программасын гамәлгә ашыру кысаларында тәҗрибә уртаклашу һәм киләсе уку елына урта чаралар планнары турында фикер алышу. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Интерактив майданчыклар, мастер-класслар, бәйрәм концерты. Яршолы яшьләр көнен бәйрәм итәргә әзерләнә. Шоллы халкын һәм шәһәр кунакларын нәрсәләр көтә? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Бәйрәм традиция буенча Чулман проспектыннан Хәсән Туфан буйлап яр буе паркы майданына кадәр җәеләчәк. Чара ватанны саклаучылар елында Чоллы яшьләре Яршолы шәһәрнең 400 еллыгы тематикасы астында узачак. 16 сәгатьтән яшьләр кварталы дип исемләнгән 10ннан артык интерактив майданчык эшли башлаячак. Новшество этого года – площадка с фолк-элементами «Фолк-фестиваль Зорица». Данная площадка организуется в рамках выигранного гранта от Росмолодежи. Фолк в современном контексте отражает сочетание традиционных народных мелодий и современных музыкальных стилей. Это направление активно привлекает молодежь благодаря своей аутентичности и разнообразию. Беренчеләр хәрәкәте майданчыгында укучылар өчен берничә интерактив әзерләнәчәк. Туганнар һәм яратканнар чатырында ата-аналар балалары белән бергә мастер-классларда катнаша алачак. Һөнәри юнәлешне шәһәр предприятиеләре һәм оешмаларыннан Чоллыда эшле акциясе белән тәкъдим итәчәкләр. Яшьләр арасында популяр булган автозвук майданчыгын республиканың төрле шәһәрләреннән 30дан артык автомобиль сөюче тәкъдим итәчәк. 17 часов программа продлится на Майдане парка Прибрежный. Челнинцев и гостей города ждет концертно-развлекательная программа. Современную музыку и праздничное настроение гостям праздника обеспечат молодые, талантливые артисты нашего города, победители творческих конкурсов и фестивалей. Главной звездой Дня молодежи в Набережных Челнах станет Геворг Агаджанян, музыкант, выступающий под творческим псевдонимом Джанага. Мы договорились, что День молодежи организовывает и проводит сама молодежь. Так, да? Все, что необходимо, мы поможем и поддержим. Тем более у нашей челнинской молодежи нянек нету. Это не та молодежь, которой нужно за руку водить. Чара дискотека белән тәмамланачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Рекламная компания iMedia уже более 12 лет успешно работает на рынке рекламных услуг. Запустим рекламу в лифтах и подъездах жилых домов города. Индор-реклама на стендах в лифтах и подъездах – это гарантированный контакт, близость к потребителю и широкий охват аудитории. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.